Иншаллах тағала бүгін сөйләшеп китәсе сүзебез булыр. Дөньяның безне алдау турында. Дөнья белән алдану турында. Ни өчен дигәндә, без күп сөйләшәбез инде гөнаһлар турында, күп сөйләшәбез изгелекләр, яхшылыклар турында. Ләкин бу әйберләрнең, гөнаһларның бөтенесенең дә чыганагы дөньяны ярату, инде шушы изге гамәлләрне юкка чыгаручы булып беренче урында тора, шулай ук дөньяны ярату. Менә шуңа күрә дә дөньяга без карата үзебезнең төп фикеребезне барлыкка китерергә тиешбез. Монда, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең ике хәдисен әйтү җитә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: дөньяга гашыйк булу, дөньяны ярату ди, бөтен гөнаһның башында ята ди. Бөтен гөнаһ та эшләнә, мөхтәрәм кардәшләр, дөньяны яратудан чыгып. Чөнки дөньяны әгәр дә син яратмасаң, син ул гөнаһны кылмыйсың. Мәсәлән, әгәр син урлыйсың икән, нәрсә өчен урлыйсың? Байыр өчен, матур яшәр өчен, тәмле ашар өчен. Бу нәрсә? Бу дөньяны ярату. Зина кыласың нәрсәгә? Шу кызның матурлыгына кызыгып яки егеткә кызыгып шулай бит. Инде нәрсәгә кызыгасың? Ул дөньяның бер өлеше, шушы дөньясына кызыгасың шулай бит. Я булмаса эштә ришвәт аласыңмы? Я булмаса намуссыз эшлисеңме? Сәбәбе нәрсәдә? Шулай ук дөньяны ярату, дөньяга кызыгу. Кай вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, менә шул ук эшләгән эштә дә бит бер нәрсә кешедән сорыйсың да, миңа моның өчен түләмиләр ди. Бетте. Түлиләр икән эшли, түләмиләр икән эшләми. Ягъни дөнья өчен. Дөнья малы өчен йөри кеше. Менә шулай итеп, бөтен нәрсә дә, мөхтәрәм кардәшләр, гөнаһларның башы ул инде дөньяны яратудан безнең килеп чыга. Һәм безнең зәгыйфлегебез дә дөньяны яратудан. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә бит: килер бер көн ди, килер бер көн. Мөселманнар күп булыр, әмма зәгыйф булыр ди. Теге судагы күбек кебек ди. Нишләп алар зәгыйф булыр, әллә алар әз булырмы дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: юк ди, алар күп булыр ди. Ләкин алар дөньяга бирелгән булыр ди. Менә шуңа күрә хәзерге заманда безне нәрсә белән генә куркытмыйлар шулай бит, мөселманнарын дип әйтик инде. Үзара хәтта, үзара әле. Куркабыз сектага керүдән, куркабыз дөрес эшләмәүдән, куркабыз тегеннән, моннан. Ләкин безнең өчен иң куркыныч әйбер ул дөньяга бирелү. Дөнья артыннан йөрү шулай бит. Һәм мин моны аңлап алдым нәрсәдән? Менә шушы берсендә бер мөселман егете белән сөйләшеп утырдык. Мөселман егете әйтә: нәрсәгә соң ул теге вахабизм, суфизм, ул көрәшүләр, ул сугышулар, теге нәрсәдер анда һаман тарткалашулар ди. Нормаль, матур гына яшәп булмыймы әллә ул ди. Ислам динендә динне тотып нормаль, матур гына яшәп булмыймы әллә ул ди. Балалар үстереп, эшләп, анда йортлар салып, нитеп һәм башкасы. Бу шулай дигәч, мин бераз аптырап калдым. Бер караганда бу бернинди гаҗәп сүз әйтми, шулай бит инде. Нормаль, матур гына яшәргә кирәк бу дөньяда дибез. Ләкин бит мөселман кешесенең максаты ул түгел. Матур яшәү түгел мөселман кешенең максаты. Әгәр дә бу безнең максат икән, безгә дин кирәкми. Матур яшәү безнең максат икән, безгә дин кирәкми. Зина кылмаска була, шулай бит, динсез дә. Мәсәлән, чисталык йөзеннән, хатынны ярату йөзеннән, шулай бит. Арак эчмәскә була, сәламәт тормыш образы алып барам дип, моңа дин кирәкми, арак эчмәс өчен. Тәмәке тартмаска мөмкин шундый ук максат белән, шулай бит. Моңа дин кирәкми. Эшләргә була намуслы итеп, моңа да дин кирәкми, мөхтәрәм кардәшләр. Әнә Ленинградта блокада вакытында ипи пешерүче кеше ачтан үлгән. Блокада вакытында ипи пешерүче кеше ачтан үлгән. Моңа дин кирәкми, намуслы эшләргә, шулай бит, урламыйча эшләргә. Моңа дин кирәкми. Шуңа күрә дә матур яшәп булмыймы әллә ул дисәң, динне тотып була. Хәтта динне тотмыйча да матур яшәргә була. Дөрес яшәргә була. Мондый тормыш принципларына чыгып карап. Шуңа күрә диннең максаты ул түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Диннең максаты ул түгел. Әгәр диннең максаты ул булса, бу дөньяда матур яши алмаган кешеләр бик бәхетсез булырлар иде. Илен алмаган кеше, кияүгә чыкмаган кеше, акчасы булмаган кеше, авыру кеше, зәгыйф, шулай кеше, инвалид кешеләр шулай бит. Алар бәхетсез булыр иде. Алар бу дөньяда матур яши алмыйлар. Димәк, Аллаһ Тәгалә аларга кимчелекле дөнья биргән булып чыга.
Бәхет, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә бу түгел. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә безгә беренче булып әйтә, шулай бит Коръәни Кәрим аятында: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Фәлә тагурраннакумул хаятуд дунья ва ла ягурраннакум биллаһил гарур. Бу дөнья сезне алдамасын ди. Һәм сезне алдамасын, Аллаһ Тәгалә юлыннан чыгармасын шайтан ди. Ягъни, мөхтәрәм кардәшләр, шайтан безне шушы дөнья белән алдый, шулай бит. Шушы дөньяны яратканга күрә, дөньяга бирелгәнгә күрә, дөньяны югалтырга курыкканга күрә, без бик күп хата кыла башлыйбыз. Куркаклык шуннан килеп чыга. Шулай бит дөньяны яратудан. Чөнки син куркак үз гамәлең өчен, үз балаларың өчен курка башлыйсың. Ялганлык шуннан килеп чыга. Шуннан килеп чыга башка фәхиш, бызык гынаһлары һәм башкалар. Менә шушы алданудан килеп чыккан бөтенесе, мөхтәрәм кардәшләр, безнең инде әйберләребез шушы дөньядан алдану йөзеннән килеп чыга. Һәм Аллаһ Тәгалә шуңа күрә әйтә, мөхтәрәм кардәшләр, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, куллу ман галейһа фан. Һәрбер нәрсә дә фани бу дөньяда ди. Һәрбер бу дөньяда һәрбер нәрсә фани, ва ябqa ваҗһу раббика зул җалали вал икрам. Кала Аллаһның бары тик бөек йөзе генә ди. Аллаһ кына мәңгелек. Димәк, син бу дөньяда алданып, шушы дөнья өчен кызыгып, нинди генә хатага барсаң да, нинди генә син теге намусыңа каршы эш эшләсәң дә, ул барыбер ул әйберләр фани. Аның берсенең дә кирәге калмаячак. Һәм без, менә без бу илдә яшәүче кешеләр, без моңа тагын бер кат инана алабыз. Тагын бер кат инанабыз, шулай бит. Менә әйтик, шул ук коммунизм чорын үзебезнең искә генә төшерик әле. Кешеләр җаннары, тәннәре белән бирелеп, яңа дәүләт, яңа ил төзеделәр, шулай бит. Һәм көннәрдән бер көнне аларга әйттеләр, сезнең тормышыгыз дөрес түгел диделәр. Мәгънәсез ди. Хәзер менә мондый яшьләр утыралар, сезнең тормышыгыз дөрес түгел ди. Менә без яшьләр олы кешегә әйтәбез, намында булган олы кешегә, сез дөрес яшәмәгәнсез дибез. Бер караганда безнең моңа хакыбыз да юк, ләкин ул дөрес. Алар үзләре дә моны аңлыйлар, борылып карыйлар. Кара әле, без бит йөргәнбез партия дип, тегесе дип, бу дип, шулай бит анда күрсәткечләр өчен анда эшләгәнбез, тырышканбыз, демонстрацияларга чыкканбыз. Анда Алла урынына күргән кешеләр булган. Хәзер алар беркем түгел булып чыкты. Шуңа күрә ул кешеләргә һаман да авыр, шулай бит теге тормышларын үзләренең үзгәртергә, дингә килергә авыр. Чөнки элекеге тормышны әгәр дә алар сызып ташласалар, яшәмәгән кебек булалар. Яшьлек әрәм киткән кебек килеп чыга. Бу бөтенесе дә фани. Һәрбер нәрсә үзгәреп торучан. Бөтенләй бер фани. Бүген кычкырып йөрдең, шулай бит Сталин дип ул үлеп китә. Бүген кычкырып йөрисең, Брежнев дип ул да үлеп китә. Бөтенесе үлеп китә. Хәзерге заманда да шулай. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, бу дөньяга өчен ди, бу дөньяны үзегезгә максат итеп куймагыз ди. Чөнки бу дөнья фани ди. Фани. Тормыш максатына торырлык түгел бу дөнья. Ул фани дөнья ул. Мин качакта биләргә барам, бабайларга ашка. Аларның стеналарында грамоталарында ниләр, бөтен нәрсәләр элеп торалар, шулай бит инде. Аларга карыйсың да, бу бит кешенең тормышы менә, үткәне. Анда тора печать, ул печать күптән юк инде, шулай бит. Анда кул куйган ниндидер анда партком секретаре, ул күптән юк инде, андый хәзер эштә юк хәтта. Андый урында юк инде хәзер. Бу эшләрнең бөтенесе дә юкка чыккан. Чөнки синең максатың дөнья булса, шуларга карап еларга гына кала, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, һәрбер нәрсә фани, Алла гына мәңгелек. Димәк, максатыгыз булсын Аллаһ һәм Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы ди. Аллаһ һәм Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы. Әгәр дә бу дөньяда кемгәдер ярыйм дисәң, ярап бетә алмыйсың. Менә без ирләр буларак, шулай бит, менә тормышыбызда безнең булган хәл, хатын белән әни арасында калган хәлләр була. Хатын белән әни арасында калган хәлләр була. Менә бу нәкъ шулай ул. Бу дөнья ул, дөнья. Кемне якларга? Әнине якласаң, хатын белән кин калмый, шулай бит. Хатынны якласаң, әнине рәнҗетәсең. Кемне якларга? Кемгә ярарга? Аптырашта. Менә шуның өчен дә Аллаһы Тәгаләгә иң беренче чиратта ярарга кирәк. Аллаһы Тәгаләне уйларга кирәк. Аллаһы Тәгалә нәрсә дип әйтә бу әйбер турында? Шул әйбер мәңгелек ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иннал лазина ла ярҗуна лиқа'ана ва раду бил хаятид дунья ва тма'анну биха ва лазина хум ан аятина гафилун. Кемдә ди безнең белән күрешергә теләми ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы дөнья белән риза булды ди, шушы дөнья белән тынычланды ди. Бу
кешеләр ди минем аятләремне күрмиләр ди. Минем аятләремне күрми булар ди. Минем күрсәткән билгеләремне күрмиләр ди. Бу мөхтәрәм карашлар нәрсә дигән сүз? Бу куркаклар турында сүз әйтелә. Бу куркак кешеләр турында сүз әйтелә. Бу кешеләр дөнья белән ризалашалар, дөньяның байлыгына кызыгалар. Хаклыкны күрмиләр. Хаклыкны күрә алмыйлар. Шулай бит. Аллаһ Тәгалә әйтә, мәсәлән, моны эшләгез, моны эшләсәгез кимчелек килергә мөмкин. Кимчелек килергә мөмкин сиңа. Мәсәлән, урламадың син моны, синең акчаң кимрәк булды. Менә бөтен кеше эштән ташый, син ташымыйсың, берәсе алмыйсың. Я булмаса, бөтен кеше эчә, син эчмисең. Сине ихтирам итмиләр, компанияга кертмиләр. Я булмаса, әлеге дә баягы шулай бит берәр сүз әйтергә кирәк, берәрсен яклап. Ну аны әйтсәң, дөрестлек әйтәсең инде син. Әгәр дә әйтәсең икән, үзеңә кимчелек килергә мөмкин. Куркып утыра бөтен нәрсә башый. Шулай бит. Бөтен нәрсә куркып башый утыра. Ул инде ул 200лек мөхтәрәм карашлар белән монда инде ул. Берсен генә әйткәндә. Ул 200лек. Шулай бит. Берәрсе сөйли, ул булганда тик күзләрен ачып самими, ешыл. Ул чыгып китү белән, "Эй, дурак, бернәрсә белми, ул надан аңгыра ул." Ул нәрсә инде ул? Әйт син аңа шулай бит. Әгәр дә шундый акыллы икәнсең син. Менә монда ул уже 200лек, туйдырды шуның кадәр. Бу дөньяның 200леге. Күз алдында үзгәрә кеше. Синең белән утыра ул шушында. Вот былай дип, шулай бит инде берәрсен сүгеп. Теге кеше килеп керсә, майкы яшы кебек балкып, "О, тихәләр, тегеләй былай, фәлән фәсмәтән" син аптырап каласың. Бу бит моны яратмый, әлегә шуны сүгеп утырган кебек, шулай бит инде. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, шундый куркаклар турында Аллаһ Тәгалә әйтә. Бу дөньяга риза булдылар ди. Аллаһ Тәгалә белән күрешергә теләмиләр алар. Чөнки Аллаһ Тәгалә белән күрешергә теләсәләр, аңа ярарга теләсәләр, Аллаһ Тәгалә әйткән эшне эшләрләр иде. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, инде яһүдләрдән берсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, яһүдләр әйтә, безне Аллаһ Тәгалә ярата ди. Без Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан халкы ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә әйтә, син аларга бер генә сорау бир ди. Нишләп үлемнән куркасыз дип. Нишләп үлемнән куркасыз алайсың? Аллаһ Тәгалә сезне ярата икән. Нишләп куркасыз үлемнән? Чөнки яраткан кеше янына барырга куркырга кирәкме шулай? Ул да сезне ярата, син дә аны яратасың. Үлемнән бик куркалар алар. Шулай бит. Шуңа күрә Израильдә медицина бик көчле. Аның сәбәбе теге алар акыллы булганга түгел. Аның сәбәбе алар үлемнән курыкканга күрә. Анда медицина бик көчле Израильдә. Бөтен нәрсә, бөтен яңа чыккан әйберләр гомерне зайту буенча, нитү буенча шунда чыга. Ул юктан гына түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә дә инде Аллаһ Тәгалә белән күрешергә теләмәсәгез ди, сез ди наданнар ди. Ни өчен? Чөнки барыбер үләчәксез. Барыбер күрешәсез. Теләсезме, теләмисезме, барыбер теләмичә киләсез. Күрешергә теләмичә киләсез. Яратмыйча киләсез. Һәм нәрсә ди? Улаика маъвахумун нар. Аларның урыннары тәмухта ди. Бимакану яксибун, эшләгән эшләренә күрә ди. Инде шулай мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә шулай телисез икән дөньяны ди. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ман кана юриду аль-хаята ад-дунья ва зинатаха, нуwaffi илейхим аъмалахум ва хум фиха ла юбхасун. Әгәр дә дөньяны телисез икән, дөньяны яратасыз икән ди, шушы дөньяны ди, бу дөнья бизәкләрен ди, без сезгә киметмичә бөтенесен дә бу дөньяда бирәчәкбез эшләгән эшегезне ди. Ягъни, әгәр дә син изгелекләр, яхшылыклар эшләп йөрисең, ну син дөнья өчен эшлисең моны. Бу дөньяда син әйбәт яшәячәксең. Бу дөньяда син әйбәт яшәячәксең. Менә бай булуның сире, мөхтәрәм кардәшләр, монда Аллаһ Тәгалә безгә әйтә бай булуның сире. Бай буласың киләме? Пожалуйста, менә монда бар. Бай булыр өчен сатырга кирәк иманыңны, җаныңны, дөнья өчен яшәргә кирәк. Сразу байсың. Бөтен әйберең була. Бөтен әйберең була. Машина, йортың, бөтен нәрсә була. Аллаһ Тәгалә әйтә, вәгъдә бирә, бөтенесен бирәбез ди. Менә интернетта, YouTube'та шундый бер егетләр җибәрделәр, чит ил артистларының сөйләгән сүзләрен. Сез ничек популяр булдыгыз дигәч, алар нәрсә ди? Мин бик күп эшләдем, бик күп тырыштым, мин бик талантлы димиләр алар. Без җаныбызны шайтанга саттык диләр. Без җаныбызны шайтанга саттык диләр алар.
Чөнки талант бөтен кешедә дә бар. Әгәр дә бер әйберне күп эшләсәң, талант барлыкка килә. Әгәр дә игътибар итсәгез, менә сәхнә йолдызларын шулай бит, йолдызлар дип әйтик инде без аларны. Баштагы карьерының баштагы вакытында алар селкенә дә белмиләр, тавышлары да юк, ямьсезләр хәтта. Бер 10 елдан карасаң, инде селкенәләр дә, җырлыйлар да, операция сатканнар, матурайганнар, алар уже балкыйлар. Шулай бит. Бер әйберне күп эшләсәң, син аны оста итеп эшли башлыйсың. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә, әгәр дә ди, син бер әйберне яратсаң ди, ул әйбернең остасы буласың син ди. Һәрбер кешенең бар таланты, һәрбер кеше оста булырга мөмкин. Әмма моның өчен сиңа сатырга кирәк иманыңны. Ягъни Аллаһы Тәгалә тыйган әйберләр эшли башларга туры килә. Хәтта шул рок музыкантлар да сөйли, без сәхнәгә чыкканда без анда без түгел ди, анда безгә ди кемдер кергән кебек ди, ичебезгә ди. Шайтан йөртә аларны. Шуңа күрә бу дөньяда аларның бөтен нәрсәләре бар. Алар наркотик белән тоталар да аларны, төрмәгә дә утыртмыйлар. Шулай исерек килеш кеше бәрәләр, бернәрсә юк, йөриләр рәхәтләнеп. Тагын да популяррак булып китәләр шулай бит. Аптырашта, син монда бер пешеходны чыгармасаң, йөрисең бер ай буе штрафын түли алмыйча. Сиңа любой кимчелектән шулай бит инде сиңа зыян килә. Шуңа күрә дә әгәр бу дөнья кирәк булса, Аллаһ Тәгалә әйтә, бирәм дөньяны ди. Теләсәгез бирәм ди. Ләкин нәрсә? Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, улаика аллазина лейса лахум фил ахирати илля ан-нар. Ләкин кыямәт көнендә уттан башка сезгә бер нәрсә юк ди. Кыямәт көнендә уттан башка бер әйбер булмаячак. Бу дөньяда әйбәт яшәрсез, матур, рәхәт яшәрсез, әмма кыямәттә уттан башка бер нәрсә юк. Хәтта шул ук зина кылып йөргән кешегә аптырыйсың шулай бит. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә, зина кылган кеше дә хәйрче булыр ди, маңгаена хәйрчелек мөхәре сугылыр ди. Зина кылалар, вачи акчалар арта гына. Шулай бит. Зина кылып йөриләр, акчалары арта гына. Син аптырыйсың. Шаккатасың моңа, нишләп алай? Менә аның сәбәбе нәрсәдә? Алар бу дөньяда алып бетерәләр. Теге дөньяга аларның бер нәрсә калмый, уттан кала, тәмухтан кала. Шуңа күрә дә сахабәләребез алар бу дөньяда бер дә җиңеллек теләмәгәннәр үзләренә. Ялап утырганнар. Ялап утырганнар, әгәр тәмле ризык ашасалар, алар ялап утырганнар. И Раббым, тәмле ризык ашыйбыз, матур кием киябез, безгә ахирәттә бер нәрсә эләкмәс инде дигәннәр. Без тәмсез ризык ашаганга елыйбыз. Эй Раббым, күрше тәмле ризык ашый, матур кием ки, яхшы машинада йөри, миңа бер нәрсә булмас инде бу дөньяда дибез. Безнең психология, фикер нинди? Шулай. Ничек нык аерылып тора. Аллаһ Тәгалә мөхтәрәм карашлар безгә менә шушыны күрсәтә. Һәм инде шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бу дөнья нәрсә булды? Бу дөнья, мәд дөнья фил ахира. Дөнья белән ахиратның аермасы нәрсәдә? Илля камисли ма яҗгалу ахадукум усбугаху фил ям фальянзур бима ярҗа. Бу дөньяда яшәгән кеше ди, дөнья өчен яшәгән кеше ди. Ахират белән чагыштырганда ул ди бармагын суга тыгып чыгарган кебек кеше ди, диңгезгә ди. Бармакны диңгезгә тыгып чыгарсаң, нәрсә кала бармакта? Югыш кала шулай бит. Югыш. 1-2 минуттан бу югыш юкка чыга. Кибә. Һәм нәрсә кала? Тыз. Тыз кала. Барым ачып карасаң, ул тыз кала. Менә бу дөньяда шулай. Синең бармагыңа бер нәрсә ябышмый. Бу дөньяда яшәгәндә. Әмма бу дөньяның ачысы кала. Яшисең менә олыгайган, картайган көнеңдә Аллаһ Тәгаләгә янына китәр вакытың җиткәч, ул бөтенесе аңлый башлый аны. Бөтенесе аңлый башлый. Тормышның мәгънәсе нәрсәдә булганын, ләкин соң була инде. Бөтенесе аңлый башлый, бу дөнья белән яшәүнең дөрес түгел икәнен. Менә хәзер без мөселманнарның хатасы шунда, мөхтәрәм кардәшләр. Безгә кирәк дөньяның матурлыгы. Дөньяның рәхәтлеге кирәк безгә шулай бит. Буның өчен хәтта бар мөселманнар үзләренең диннәрен саткан кешеләр. Менә хәзерге вакытта зарланалар бик каты яшьләр. Мөселманнар белән эшләгәндә алдау күп диләр. Русча әйтсәк, кидалова, бик күп алдау ди. Акчаны кайтармыйлар ди, вакытында ди. Түләмиләр ди. Түлесе булган чиракта да ди. Бик күп мондай чираклар. Акча мәсьәләсендә килгәндә мөселманлык юкка чыга. Мәчеттә утырганда, брат, ахи, брат, саламу алейкум, кайфа халука, китамындамы? Валлаhi. Балмыни, шулай бит, авызларыннан бал агамыни.
Эшлей башлыйсың, акыйда юк, брат та юк, уголовный кодекс кына кала. Бер нәрсә юк. Бу нәрсә бу? Аптырыйм мин, мөхтәрәм карашлар. Минем шәхсән үземнең дә мөселманнар тарафыннан алданганым булды күп тапкыр. Чөнки мин мөселманнар белән генә эш итәм, мөселман булмаган кеше белән эш иткәнем юк минем. Һәм гаҗәпләнәсең, ничек шулай? Буларга мөмкин. Бу кеше ахирәткә ышана бит инде. Шулай бит. Ахирәт белән яши микән бу кеше дисең инде. Нәрсә бу? Ничек аңлатырга моны? Аңлатып булмый. Бу аңлатырлык әйбер түгел, мөхтәрәм кардашлар. Нәрсәгә аңлатмасы бар? Ул дөньяга бирелү. Дөнья белән генә яшәү. Бетте. Менә шушы, мөхтәрәм кардашлар, безнең өчен сектага караганда да, бөтен нәрсәгә караганда да куркынычрак. Чөнки бу безнең изге гамәлләребезне юкка чыгарырга сәләтле әйбер. Инде, мөхтәрәм кардашлар, русчада сөйләп китербез. Аузу биллахи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о соблазнении мусульманина этим миром. Аллах Тааля создал этот мир очень красивым. Действительно, в этом мире все стремится к красоте. Например, я говорю, яблоко, да? Почему яблоко такое красивое? Яблоко может выполнять свою роль и без красоты. Если оно будет какой-то жижей, например, там, да, ничего страшного, функция не потеряется. Мы любим этот мир в красоте. Когда мы перед человеком сделали такой опыт, ставили яблоко круглое, он берет и кушает. Ставит яблоко, перемолотое миксером, как каша, жижа какая-то, не кушает. Хотя это то же самое, не просто то же самое, это еще лучше, жевать не надо. Это то же самое. Аллах Тааля сделал этот мир очень красивым, чтобы мы соблазнялись этой красотой. Это соблазн своего рода. И когда, дорогие друзья, даже себе, например, покупаем машину, приходят люди и говорят, все хорошо, но цвет не тот. А цвет-то изнутри не виден. Цвет машины изнутри не виден же, правильно? Если ты хочешь транспорт, какая разница тебе, какой там цвет? Черный, белый, красный, желтый. Какая разница? Желтую машину очень редко выбирают вообще на самом деле, хотя солнце меньше всего разъедает желтую краску. Удивительно, вот какой человек, да? Действительно, человек тянется к этой красоте. И шайтан пользуется вот этой слабостью человека, украшает. Зайянна. Аллах Тааля говорит, мы украсили этот мир. Аллах Тааля украсил. И этим украшением шайтан пользуется, еще больше украшает. Еще больше украшает. Это видно во всем, дорогие друзья. Когда человек тянется к чему-либо, он как раз тянется к украшению. И иногда на эти украшения он тратит очень много денег. Это уже соблазн этим миром, получается. Соблазн этим миром. Если вот раньше, например, если вы посмотрите на человека, он жил очень просто. Одежда на нем была простая. Это то, что нам показывают, это там богатые люди носили. Дома у них были скромные. Там не о красоте дело, главное была функциональность, чтобы функциональность была. А сейчас люди уже тянутся именно к красоте. В том числе и мусульмане. В том числе и мусульмане. Причем мусульмане соблазнились этим миром ничем не меньше, ничем не хуже, чем не мусульмане. Практически одинаково. Просто тот человек в открытую говорит, что он хочет хорошо жить, а мусульманин поклоняется Аллаху, намаз читает, говорит, моя цель – это довольство Аллаха, но на самом деле его цель – попросить у Аллаха красивый мир, хорошую жизнь. Его цель в этом. То есть использовать Аллаха, использовать ахират, чтобы хорошо жить в этом мире. Это не цель. Хорошая жизнь в этом мире – это просто результат, дорогие друзья. Это результат. Когда ты живешь ради ахирата, твой результат – это хорошая жизнь в этом мире, но это не цель. Иногда этот результат получается, иногда не получается. Иногда не получается. Мы сейчас смотрим на сподвижников, сахабов, смотрим на них как на великих людей. Действительно, они великие люди. Но если вы посмотрите, сколько им лет было.
как они жили. Они не то, что ничем не отличаются от нас. Мало того, иногда они жили хуже, чем мы. Обладали меньшим, чем у нас. Возраст был меньше, чем у нас. Но их цель была в другом. Их цель была именно ахират. Что же этот мир такой? Пророк саллаллаху алейхи говорит: «Ад-дунья сиджнуль му'мин ва джаннатуль кафир». Этот мир – это тюрьма для мусульманина, верующего, и рай для неверующего. Рай, то есть это место, где нет ничего запретного. Для немусульманина нет ничего запретного. Он все, что хочет, может делать. Он ограничен только моральным кодексом, который меняется каждый год. Этот моральный кодекс, он меняется каждый год. Все. Как только он поменялся, ты можешь делать все, что хочешь. А мусульманин, он не может руководствоваться только моральным кодексом. Это как тюрьма. Ты должен жить здесь по правилам. Ходить по правилам, мусульманин. Это нельзя, сюда не смотри, сюда не ходи. Нельзя. Как тюрьма, по правилам. И мусульманин чувствует себя заключенным. Освобождение – смерть. От этой тюрьмы освобождение – это смерть. Любой человек, сидящий в тюрьме, хочет выйти на свободу. И вот шайтан пытается делать так, чтобы мы забыли, что на свободе лучше, чем здесь, чем в тюрьме. Шайтан делает так, что как будто для нас, кроме тюрьмы, другой жизни нет. Как будто кроме этой жизни ничего нет. И рай, ад – это стали такими далекими иллюзиями. Возможно, ты достигнешь этих иллюзий, возможно, нет. И поэтому мусульмане начинают хватать в этом мире все подряд. Очень много грехов делают, дорогие друзья. И потом страдают из-за этих же грехов сами. Начиная там от учебы, заканчивая женитьбой и работой. Сейчас очень много молодых людей приходят, звонят и приходят: вот мы мусульмане, вот с женой не можем нормально жить, вот с мужем не можем нормально жить. Это, конечно, была извечная проблема. Я как-то посмотрел журнал регистрации браков и разводов в деревне до революции. Практически одинаково. Люди раньше также разводились. То есть то, что раньше люди жили вместе, там туда-сюда, это немножко так приукрашено. Разводы практически равны там с браками, с никахами. То же самое было до революции. Причина очень проста. Этот мир. Этот мир. Тот, кто хочет наслаждения от этого мира, он хочет поменять жену на другую, чтобы было получше. Она хочет поменять мужа на другого, чтобы было получше, чтобы получить наслаждение максимальное от этого мира. Потому что думает, что другой жизни не будет, что в этой жизни надо получить максимум. Вот это наша самая, дорогие друзья, большая ошибка сейчас в этом мире. Это стремление к этому миру. Из-за стремления к этому миру мы ссоримся с друзьями, мы предаем друзей из-за денег, ради денег. Таких случаев даже между мусульманами очень много, дорогие друзья. Потому что ты хочешь остаться в выигрыше в этом мире. Об ахирате мало кто думает. Поэтому Хасан аль-Басри написал письмо Омару ибн Абд-аль-Газизу, тогда правителю, халифу, и сказал: «Поистине мир этот временное пристанище, а не постоянное место пребывания». Это вот самая простая истина, которую мы должны запомнить. Это временное пристанище. Мы здесь в командировке. Никто в командировке долгих планов не строит. Все понимают, придет время, надо вернуться домой. Это командировка. Сделал дело. Чем быстрее ты сделаешь свое дело, чем лучше ты его сделаешь, тем быстрее вернешься и получишь свою премию, свою зарплату и так далее. Хасан аль-Басри говорит, это первое, что он, на что обращает внимание. Он говорит, Адам был низвергнут в него в качестве наказания. Нельзя забывать, что Адам, алейхиссалям, был в раю, попал в этот мир в качестве наказания, а не в качестве подарка. То есть радоваться этой жизни,
То есть вот ты живешь, да, вот все хорошо, все нормально, надо брать, хапать в этой жизни все. Это глупо, потому что это наказание, этот мир. Этот мир наказания. Адам, алейхиссалям, попав в этот мир, очень страдал. Он сразу оголился, он пришел голым, он был разлучен с женой, он очень страдал из-за этого. Ему сейчас нужно было самому находить пропитание, и все, что в этом мире находится, все враждебно к нам. Все к нам враждебно, мы босиком даже ходить не можем по улице. То колючка, то камень, то порежемся, то еще что-то. Даже босиком не можем ходить. Этот мир враждебен. Он говорит, это наказание для Адама, алейхиссалям. Остерегайся же его, о повелитель верующих, ибо поистине настоящий запас в нем – оставление его. То есть истинный запас этого мира – это огородиться от этого мира. Не пустить этот мир себе в душу, не любить этот мир. А истинные богатства – бедность в нем, в этом мире. Истинные богатства – это бедность в этом мире. Бедность имеется в виду, то есть имущество, раз у тебя есть, это не значит, что надо отказываться от денег, которые к тебе идут. Ты поработал, тебе говорят, вот тебе зарплата там 100 тысяч. Да? Ты говоришь, нет, дайте мне только 5 тысяч. Нет, бери 100 тысяч, нормально это. Ты 100 тысяч бери, ты заработал эти деньги. Если ты нуждаешься только в 5 тысячах, 95 тысяч отдай нуждающимся. У нас сейчас вот такое глупое состояние у мусульманина. Или мы вообще не берем денег, вот эти 100 тысяч, берем только 5 тысяч. Очень себя богобоязненным считаем. Либо берем 100 тысяч и все тратим на себя. Нет правильного отношения к этому миру. Бедность в этом мире, это не значит, что ты от всего отказываешься. Это значит, да, ты работаешь, у тебя получается, но ты минимум себе берешь, остальное ты занимаешься религией. Религией занимаешься. То есть помогаешь учиться распространять знания, истину, помогаешь бедным и так далее, и так далее, и так далее. Вот это, говорит, истинная бедность в этом мире. И тот, кого этот мир возвеличил, будет унижен. А тот, кого он обеспечит, потеряет все. Все наоборот в этом мире. Этот мир, он наоборот построен. И сейчас мы убеждаемся в этом мире. Сейчас вообще как бы мусульманин, который читает намаз, там ходят одеты там, или мусульманка, да, в общем целом они считаются неуважаемыми людьми. В общем целом. Они не ходят на балет, не ходят в театр, да. Они не знают, что такое современное искусство, андеграунд, рок-н-ролл, металлик, туда-сюда. Попсу не знают, да? Кто где какой певец, не разбираются? Глупые люди, отсталые люди. Кушать не умеют даже, правильно? Им предлагаешь какие-то заморские блюда, они говорят, харам, нельзя. Ложку вообще, точнее, нож держат в правой руке, в левой руке, а вилку держат в правой руке. Вообще не знают этикета. Это неправильные люди, по сути. Поэтому Хасан аль-Басри говорит, это наоборот, говорит. Тот, кто обеспечен в этом мире, говорит, тот потеряет все. Мир этот подобен яду, который человек принимает, не зная, что это погибель. Остерегайся же этого обителя обмана и обольщения. Остерегайся всего, что относится к ней и делается для нее. Хасан аль-Басри дает совет повелителю правоверных. Радость в ней омрачается грустью, а к безмятежности примешивается тревога. Действительно, то, что тебя радует в этом мире, это проблема. Вот лотерею выиграл. Радость, ура, мир тебе дал лотерею там, о, богатство. Но сразу надо заплатить налог. Из этой суммы. Да? Сумма, например, там, одна бабушка вырвала 560 миллионов рублей. Вы нормальные деньги, да? Сколько из него налог надо заплатить? Вот то, человек сталкивался с этим. 35%. Да, вот. Нет, 13 это другое. Это другое. Ты должен заплатить с него 35%. То есть, когда ты это отдаешь, ты уже мучаешься. Ты говоришь, я эти деньги, это все мои. Это все мои деньги. С какой стати я должен отдавать еще эти 35%? Это даже не 1/40 часть, как в исламе. Это не закат даже, правильно? То есть этот мир уже
дает тебе печаль, тревогу. Как только у тебя появились деньги, сразу же начинаются звонки родственников, знакомых, друзей, да, туда-сюда. Как только ты начинаешь им отказывать, они становятся врагами. То есть этот мир вроде бы тебе дал денег, но сразу появилось столько проблем и тревог. Сразу же. Это очень так парадоксальные вещи, дорогие друзья. Поэтому, говорит, радость в ней омрачается грустью. Даже если бы Творец не сказал нам правду о ней и не привел для нее пример, этого было бы для нас достаточно, чтобы разбудить спящего и заставить остепениться беспечного. То есть даже вот эти, говорит, примеры достаточно для нас. Без слов Аллаха достаточно, что мы грустим в этом мире. Да, и как же иначе, ведь к нам пришел от Аллаха предостережение и увещеватель о ней. Нашему пророку, саллаллаху алейхи вассалям, были предложены ключи от нее и ее сокровища, которые у Аллаха не стоят и комариного крыла, однако он отказался принять их. Аллах Тааля предложил пророку, саллаллаху алейхи вассалям, богатство, все богатства этого мира. Вы не думаете, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, ничего не добился в этой жизни? Что у него не было дворцов, не было величий, как у Сулеймана, алейхиссалям, например, да? Точнее, вот этих богатств, чтобы ему подчинялись джинны, шайтаны, чтобы он там повелевал всем миром, был императором всего мира. Вы не думаете, что он этого не добился? Он отказался от этого. Аллах Тааля ему предложил: хочешь, дам. Он отказался. Не надо, это потому что, говорит, этот мир, он ничего не стоит. Всегда есть выбор. Либо это, либо это. Либо это, либо это. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, выбрал ахират. Он не пожелал любить то, что ненавистно Творцу, и возвышать то, что принизил его властелин. Аллах свернул ее перед праведными, желая им блага, и расстелил ее перед своими врагами, желая обольстить их. Понимаете? Аллах Тааля дает богатство, чтобы обольстить. Это испытание. И когда людям давали большую сумму садака, раньше праведникам, они брали и говорили: в наш дом заходит дунья. Это испытание. И срочно раздавали это. Да, это беда к ним заходит. Беда к ним заходит. Сейчас, потому что люди могут поменяться. Вот сколько людей поменялось из-за того, что они стали денежными. Сколько людей? Очень много. Даже среди наших друзей, знакомых, которые раньше жили в одном положении, потом стали другими. Сколько таких они поменялись? К ним сейчас на кривой козе уже не подойдешь там. Все. Это совершенно иные другие люди. Совершенно. У меня даже есть несколько таких людей. Они, сейчас я даже им не звоню, один раз позвонил, он меня даже не узнал. Я вот такой-то, там, да, ну что там, ну, да, там типа, что тебе надо? Я говорю, мне ничего не надо, просто хотел узнать, как у тебя дела, сколько денег, сколько мне дашь. Шучу, конечно. Все. Потому что такие люди уже начинают беспокоиться, все, переживать, что к ним будут звонить, денег просить, отобрать что-то хотят и так далее. Вот поэтому, дорогие друзья, это испытания, когда появляются. Да, дай Аллах, чтобы это выдержать. Сахабы были очень богатыми людьми, они выдержали это испытание. У них этого в сердце не было. Они спокойно держали это в руках. Но для нас, дорогие друзья, это будет очень сложно. Неужели обольщенный его, которому она дарована, полагает, что это почет, оказанный ему, и при этом забывает о том, как поступил Всевышний с Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, который от голода вынужден был привязывать к животу камень. Если бы богатство было хорошей вещью, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, был бы богат. Правильно? Когда они копали ров вокруг Медины, и люди жаловались, приходили, мы, говорит, голодные, посмотри, говорит, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, показывает, у нас, говорит, привязан камень к животу. Мы привязывали туго камень, чтобы не чувствовать голод. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, поднимал и говорил: у меня 2 камня. У меня 2 камня, то есть он не шиковал, да? Он жил еще хуже. Клянусь Аллахом, человек, которому даровано много из этого мира, и он при этом опасается, что это Всевышний строит против него козни, таким образом слабоумный и недалекий. Слабоумный и недалекий. Поэтому, дорогие друзья, обольщаться действительно не стоит. Да, человек, мусульманин, может быть богатым. Вы сейчас неправильно меня поймете. Тут даже есть люди, которые поняли от моих слов, что арака – это халяль.
да, что водка это халяль. Тут ходят ребята, говорят, вот Ильнар Хазрят там рассказывал, мы поняли, что водка это халяль там. Да, да. То есть я такого никогда не говорил. Это идиотизм просто. Просто я говорил, что не надо путать вино с водкой. Вино запрещено по сущности своей, а водка запрещена по причинам своим, из-за которых она приводит. Не по сущности водка запрещена, а потому что к последствиям. То есть к чему приводит водка, поэтому она запрещена. Разница между ними очень большая, дорогие друзья. Вот эту разницу не чувствует, и раз начинает говорить там всякую. Потом сейчас скажут, Ильнар Хазрят сказал, что надо быть бедным. Вот надо быть бедным. Да. Поэтому не надо... Правильно поймите, человек может быть богатым. Да, он имеет право. Если он работает, это его халяль заработок. Но где находится это его богатство? Не обольщает ли его это богатство? Не в сердце ли? Боится ли он потерять это богатство? Если к нему завтра придет кто-нибудь и скажет, дай мне вот это все, иначе я пропаду, сможет он отдать? Очень большой вопрос, дорогие друзья. Вот поэтому этого обольщения я говорю, что надо остерегаться. И, дорогие друзья, мы напомним хотя бы один народ, который был богат и велик. Это народ Гад. Народ Гад, Худ алейхиссалям. Они говорили, فَأَمَّا غَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ. То есть народ Гад, они говорят, возвеличились, высокомерились в этом мире. بِغَيْرِ الْحَقِّ. Без права на это. Без права на это. И смотрите, что они говорили. وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنْهُمْ قُوَّةً. Кто может быть сильнее, чем они? Они говорили. Кто может быть сильнее, чем мы? Иногда тоже люди сидят и говорят, мир в моих руках. Там. Я законы издаю, я подписываю, я тут в грибу, я отдаю и так далее. Иногда кажется, что ты управляешь миром, ситуацией. Кто может быть сильнее тебя? Сейчас вот, например, да? А народ Агад действительно был сильным. Говорили, даже когда они ходили по земле, когда они наступали, их нога проваливалась в землю. Настолько сильными они были. Посмотрите, какие они строили города в скалах. Выдалбывали скалы, какие огромные проходы, какие огромные ворота у этих скал. То есть, действительно, они были очень большим и великим народом. Аллах Тааля им говорит, «Авалям ярау анна Аллах аллази халякахам хуа ашадду минхам кувата». Неужели, говорит, они видят, что тот, кто их создал, сильнее их? Почему, говорит, они этого не видят? Ты считаешь, что ты богатый? Посмотри на того, кто дал тебе это богатство. Ты считаешь, что ты сильный? Посмотри на того, кто дал тебе эту силу. Он всегда сильнее, он всегда богаче. Он дает, он и отбирает. Поэтому он наша цель. Он наша цель. Наша цель Аллах Субханаху ва Тааля. Не этот мир. Довольство Аллаха Субханаху ва Тааля. И поверьте, если мы будем стремиться к этой цели, нас никто не тронет, мусульман. Нас никто врагами считать не будет. И мир этот сам начнет к нам приходить. Пока Умар, рады Аллаху анху, спал на земле, положа под свою голову свои сандалии, Персия и Византия подчинялась Умару, рады Аллаху анху. Это царь, да, великий царь, которому подчинялась Византия и Персия. Они были двумя супердержавами в этом мире. Представляете, кто такие были арабы? Это нищеброды, это дикари. Максимум, что они могли делать, бегать по пустыне, кочевать. И вдруг они становятся одной единственной супердержавой того мира. Разбивают две супердержавы, Персию и Византию, и становятся одной супердержавой, в состав которой входят и Византия, и Персия. Это случилось тогда, когда Умар, рады Аллаху анху, спал на земле и вместо подушек использовал свои сандалии. Царь, халиф. Как только мусульмане начали спать на шелковых простынях, на перинах, сидеть в золотых тронах, богатство начало уходить от них. Власть начала уходить. И богатство, и власть начало от них уходить. Начали все раздирать. Это ушло, то ушло, это все ушло. Все, ничего не осталось.
ничего не осталось. Поэтому, дорогие друзья, мы сейчас делаем большую ошибку, когда мы стремимся именно к этим вещам, забываем, что стремиться надо только к одному, к Аллаху Субханаху ва Тааля. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.